Бүгенге көндә шулай бит. Сәламәт булып, дәваланып аякка баса икән, авырып яткан вакытта догаларын кыла. Ятып утырып булса, намазга укырга өйрәнә, намаз укырга өйрәнә. Хәүрәтләрен каплый. Булды бит, килеп сорыйлар, сөйлиләр. Кайбер ирләр хатыннарын сөйли, туганнарын сөйли, менә ди. Диагноз куйгач, ди, онкология анда, башка куркыныч үлем чире. Егылалар, ди, сәҗдәгә, ялвара, ялвара, ди, сорыйлар, ди, намазга басалар, ди, гаурәтләрен каплап киенә башлыйлар, ди. Һәм әлхәмдулиллә, дәвалана торгач, Аллаһ Тәгалә хәлләрен җиңеләйтә, ди. Йөри башлыйлар, шушы чир кими яки яхшы гына операцияләр ясалып чыгып, удачно гына чыга Аллаһның рәхмәте белән, чир калмый, эшли башлый ди. Үкси-үкси җылыйлар, намазны да калдыра ди, чишенеп тә.